Бу ел Ефек юлы раллиянын маршруты яңаша. Моңарчы Мәскәүдән старт алган булсалар, быел Әстерханнан кузгалдылар. Узыш дистанциясы 4300 чакрымнан артык, шуның яртысы махсус участоклар. Оештыручылар мавыктыргыч ярыш булыр дип вәгъдә итә. Комлы юлларда, чакыр-чакырларда 40 градуслы эсселек тә булачак. Приезжать на вот в эти пропускные пути. Иң беренче сынау ул техникларның ярышка әзерлеген бәяләү, машиналарның авырлыгын үлчеләр, двигателенең егәрлеген тикшерәләр. КамАЗ мастер командасы бу сынауны уңышлы үтте. Техник төзеклек катлаулы юлдагы җиңүнең нигезе булып тора. Мы узнаем по ходу гонки, какие испытания нас ждут. Оештыручылар ел сайын мавыктыргыч маршрут ясый. Минем уйлавымча, безгә бик игътибарлы булырга кирәк. Чөнки быелгы ярышлар узышчыларның да, техниканың да чыдамлыгын тикшерүгә юнәлтелгән булырга тиеш. Будет гонка, скорее всего, на выносливость. Катлаулы сынаулар узу белән бер рәттән катнашучылар табигать гүзәллеге белән дә хозурланачак. Мондый дәрәҗәдәге ярышлар быел беренче мәртәбә Дагыстан һәм Чечня ашада уза. Барлыгы 20 илдән 80 катнашчы җыелган. КамАЗ машинасында Россия, Кытай һәм Монголия вәкилләреннән тупланган экипаж да узыша. Мы надеемся, что наше участие в этом году Бу ярышта катнашуыбыз ике дәүләт арасындагы дустана мөнәсәбәтләрне тагын да ныгытыр дип уйлыйм. Без ике ил арасындагы үсеш юлыннан баруыбызны дәвам итәбез. КамАЗ мастер командасыннан 4 экипаж узыша. Эдуард Николаев белән Дмитрий Сотников К5 моделле яңа машиналарда, Андрей Каргинов экипажы узган елларда ышанычлы булуын исбатлаган КамАЗда. Сергей Куприянов газ, дизель ягылгандагы автомобильдә җилдерә. Сейчас у нас есть возможность сравнить. Хәзер безнең бер үк төрле автомобильләрне чагыштырып карау мөмкинлеге бар. Аның кайсы дизель, кайсы катнаш ягулык белән эшли. Барсы да сынауларны узарга тиеш. Там и солярка, и газ. Алдагы 2 көндә катнашчылар Әстерхан өлкәсендәге буҗралы юлларда ярышачак. Аның гомуми озынлыгы 500 чакрымнан артык. 10 июльдә узыш кәрваны Грозныйга юл тотарга тиеш. Ефек юлының җиңүчеләре 16 июльдә Мәскәүдә игълан ителәчәк. Финиш Россия башкаласында. Илдар Сафиуллин, Яңа Гасыр каналы.